الحمد لله رب العالمين السلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Бөтен дөньяларны, бөтен аләмнәрне юктан бар итүче Аллаһ субханаһу ва тааля хәмд сәнәбез булсын. Ике дөнья Аллаһу алейхи ва сәламгә ирешсен. Һәм бу изге җомга көннәрендә җомга намазлана дәшләребезгә Аллаһ Тәгаләнең рәхмәтләре булсын. Аллаһ Тәгалә җәмәгать бу дөньяда төрле нәрсәләрне үзен теге дәрәҗәсен бирде. Үз дәрәҗәсен бирде. Кешеләр арасында, мәсәлән, пәйгамбәрләр, галимнәр аерым бер дәрәҗәдә булып торалар. Урыннарга карасак, урыннардан мәчетләр, Мәккә җирләре, Мәдинә җирләре аерым бер урын алып торалар. Инде вакытларга карасак, вакытлар арасында Рамазан ае, Гарафа көне, Кадер кичәсе һәм аеруча менә җомга көне шулай ук аерым бер урын алып торалар. Һәм Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәләм шулай диде: "Кояш чыккан иң хәерле көн ул җомга көне" диде. Бу көндә адәм барлыкка кылынды ди. Бу көндә ул җәннәткә кертелде. Бу һәм кыямәт көне дә җомга көненнән башка бүтән бер көндә башланмый. Җомга көндә генә башлана кыямәт көне. Бүтән бер хәдистә Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм әйтте, җомга көнендә яки төнендә вафат булган мөмин мусульманнар кабер газабыннан имин булырлар ди. Җомга көненең дәрәҗәсен күрсәтеп, шул көнне яки төнне вафат булган кеше ул инде кабер газабыннан котыла. Аллаһ Тәгалә аңа кабер газабын бирми, шул җомга көндә вафат булган сәбәпле. Шулай ук бер хәдистә Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм әйтте, Аллаһ ди бу көнне бәйрәм итеп билгеләде. Әгәр берегез җомгага барса, гөсел алып кыенып барыгыз, диде Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм. Ни өчен бәйрәм җәмәгать безнең өчен җомга көне? Шул хәдисләргә караганда, җомга көнне башлана кыямәт көне. Бүтән хәдисләрдә Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм әйтә, җомга кояш тору алдыннан бөтен дөнья тынып кала ди. Ни өчен тынып кала? Бу көнне кыямәт башланмас микән? Һәм инде кояш торгач, кыямәт башланмагач, без менә иләгә килеп, илә вакытында җомга намазларын өчен шатланабыз? Чөнки Аллаһ Тәгалә безгә тагын бер атна бирде, 7 көн бирде безнең хәлебезне дөресләр өчен. Гөнаһлардан тәүбә кылыр өчен, күбрәк изгелекләр кылыр өчен Аллаһ Тәгалә безгә тагын 7 көн бирә. Икенче җомгага хәтле. Икенче җомга килеп җиткәч, әле билгеле түгел, ул җомгада без имин калабызмы яки инде кыямәт көне башланамы? Шуңа күрә без җомгадан җомгага шулай теге үзебезнең тормышыбызны дөресләп, дөресләп барабыз. Кыямәт көненә Һәм инде җәмәгать бу теге җомга көне безнең аерым бер ял итү көне түгел. Әйе, бүтән диннәрдә бүтән көннәр бар. Анда яһүд динендә шимбә көне, шимбә көнендә аларга бер нәрсә эшләргә ярамый. Төшкән әйберне иелеп алса, гөнаһ языла аларда. Һәм шул яктан да безгә дә ул сүз күчте. Менә күп вакытта мусульманнар арасында шундый сүз бар, җомга көндә эшләргә ярамый. Теге бүтән диннәрдәге кешеләр белән сүзләр белән чагыштырып. Ләкин Аллаһ да безгә анда андый хәбәрләр бирмәде. Җомга көндә бер нәрсә эшләмәгез, җомга көндә теге ял итегез дигән сүз юк. Киресенчә, Аллаһ Тәгалә безгә нәрсә нәрсә ди? 9 аятта: "Я әйюһәлләзина аману". Эй сез иман китергән бәндәләр! Иза нудия лис-салати мин яумил җумати. Әгәр дә җомга көнендә Азан әйтелсә, намазга чакырылса, шул җомга намазына, фәсау иля зикрилләһ. Аллаһ Тәгаләне искә алуга аша ашыгыгыз, ва зарул бәй'a. Һәм үзегезнең сату эшләрен калдырыгыз диде. Димәк, җомга алдыннан кешеләр сату эшендә, үзләренең эшләрендә, эшләрен алып баралар һәм инде азан булгач, бөтен эшләрне ташлап, җомгага барырга тиешләр. Зәликә хайрул ләкум ин кунтум та'ламун. Бу сезгә иң хәерле юл дип әйтә Аллаһ Тәгалә, әгәр дә сез белсә идегез аның турында ди. Һәм 10 аятында Аллаһ Тәгалә шуннан соң әйтә: "Фа иза кудиятис салату". Ә инде намаз бетте, э, бетсә, намаз укылса, фанташиру фил ард. Җир йөзендә таралыгыз ди. Вабтагу мин фадлиллахи һәм Аллаһ Тәгаләнең нигъмәтләре артыннан теге тырышып иярегез. Эзләгез, табыгыз Аллаһ Тәгалә биргән нигъмәтләрне. Димәк, эшләгез дигән сүз. Җомга алдыннан сату эшләрен калдырыгыз. Бергәч, теге мәчеттә генә утырып, кайдыр ял итеп калмагыз, яңадан җир йөзендә таралыгыз да, Аллаһ Тәгалә биргән нигъмәтләрне эзләгез, диде Аллаһ Тәгалә. Эшләгез дигән мәгънәдә. Шуңа күрә без бу өчен ул бәйрәм көне әлбәттә, әлбәттә ул көнне күбрәк вакытны гаиләгә бирсәк яхшы, туганнар белән аралашуга бирсәк яхшы, аерым бер теге дини чараларга бирсәк яхшы, ләкин инде эшләү тыелмаган. Эшләргә дә бернинди каршылык юк. Эш вакытындамы, ничекме кеше шулай җомгага килсә дә, ансы да теге ярый. Һәм инде җәмәгать шулай ук җомга көнне менә вәгазь шул хөтбә вакыты. Без җомга көнне нишлибез? Без ике рәкәгать намаз укыйбыз. Җомга намазы безнең ике рәкәгать. Илә безнең күпме? Дүрт рәкәгать. Шул ике рәкәгатьна без башта менә шул хөтбә сөйлибез. Вәгазь сөйлибез. Аннары ике шул рәкәгатьне укыйбыз җомга намазын. Димәк, менә бу хөтбә ул шул намазның бер өлеше булып тора. Шуңа күрә пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм нәрсә диде? Әгәр дә имам кеше минбарга басса, бөтен сүзне, бөтен нәрсәне туктатыгыз диде Пәйгамбәр саллаллаһу. Хәтта берегез икенчегә әйтсә, төс дип дигән сүзне, теге тавышсыз тор дигән сүз. Сүзне дә әйтми, төш дип менә шундый тавыш кына чыгарып куйса да, аның намазы юкка чыга дигән сүз бар. Юкка чыган дигән нинди мәгънәдә? Савабы калмый. Әйе, фарыз өлеше үтәлә, ләкин савабы калмый. Шуңа күрә менә без җомга көнендә инде намазларны да укыйбыз имам минбарга басканча кадәр. Әгәр дә имам минбарга басканнан соң намазга керешәбез икән, димәк, безнең шул намаз вакытында, имам намаз укыган вакытында үзебез аерым бер намаз укыган килеп кебек килеп чыга. Шуңа күрә аның савабы да булмый һәм җомга намазында кеше савабын югалта. Аны инде теге шул динне өйрәнгән галимнәр элек-электән аны әйтеп тордылар. Менә ахыргы вакытларда гына шул интернетта булган э, бу шул современный дип әйтик инде бу вакыттагы галимнәр инде бүтән бер фикерләр әйтә башладылар. Менә теге аерым бер э, мәчет намазын укырга кирәк, имам вәгазь сөйләсә дә укырга ярый дип, ул җәмәгать сүз дөрес түгел. Чөнки менә бөтен алдагы галимнәр бер төрле сүз әйтәләр. Укырга кирәкми, укыр Кемдер макрух дип әйтә, кемдер харамга хәтта чыгара ул, ул әйберләрне, намазларны, шундый әйберләрне. Ә инде менә шул ахыргы вакытлардагы менә шул интернетта, ютубта булган кешеләр инде алар менә шул сүзне сөйли башладылар. Һәм яшьләр инде шул сүзгә алдаланып, инде менә ул намазларны укып маташалар да, ә инде бәлки менә савапсыз да калу хәтәре бар җәмәгать. Шуңа күрә игътибарлы булып, чөнки ахыргы вакытларда андый намаз укучы кешеләрнең саны күбәеп бара нигәдер. Элек бик күренми иде, хәзер нигәдер күбәеп бара. Чөнки интернет теге тарала, кеше әлбәттә үзенчә гыйлем җыям, үземчә теге э, галимнәрнең сүзен тыңлыйм дип инде төрле-төрле роликларны карыйлар да һәм инде дөрес нәтиҗә ясамыйча шундый бер хаталы эшләр эшли башлый. Ул инде менә ул яктан һәр вакытта әйтәбез, гыйлемне алганда теге ышанычлы кешеләрдән, ышанычлы э, урыннардан алырга кирәк. Һәрбер теге сөйләгән кешене анда хәзер татар телендә дә тарата башлады ул роликларны. Э, теге бер яулыкны кигән дә бер кеше гарәпчә яулыкны кигән татарча сүз сөйли. Һәм кеше инде шуны күрә дә рәвешен. Рәвеше буенча менә ак киемдә, шундый матур яулыкта гарәпчә киелгән. Бу инде кеше дөрес сүз сөйләмәс дигән бер фикергә килә. Һәм бөтен сөйләгән сүзгә ышанып бара. Ул җәмәгать дөрес фикер түгел. Әллә нинди кием булсын, әллә нинди озын сакал булсын, әллә нинди матур теле булсын, ул инде без теге аның барыбер нигезен белеп торырга тиеш. Дөрес сөйли микән, юк микән? Безнең шул теге яши торган урынга туры килә микән, юк микән ул сөйли торган сүзе. Бөтенесен аны карарга кирәк, белергә кирәк. Болай гына теге 2-3 минутлык роликны тыңлап кына нәтиҗә ясап булмый ул сүз дөресме, юк микән. Һәм инде эшли торган эшләрне онытмыйк. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи вәсәлләм безгә киңәш иткән эшләрне беренчедән Кәһф сүрәсен укырга тырышырга кирәк. 293 э, биттә башлана. Анда бер бит тирәсе. Инде без шул э, битләрне укысак, инде гарәпчә укысак яхшы, гарәпчә укый белмәсәк, э, тәрҗемәсен укып чыксак та, инде иншалла савабы була. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи вәсәлләм әйтте, кем Кәһф сүрәсен җомга көндә укыса, икенче җомгага хәтле нур астында булачак, яки нур эчендә булачак шул кеше. Димәк, аерым бер аның хәле булачак. Менә шул атна эчендә, эшләрендә, тормышында, кешеләр белән очрашуда, йөри торган юлларда Аллаһ Тәгалә аңар аерым бер нур биреп тора. Шул мөмкинчелекләрдән белән файдаланырга кирәк. Шул бәлки җомга көне мәчеткә иртәрәк килеп, мәсәлән, бүтән җирдә укып булмый, кадер эштәме, каямы, һаман нәрсәдер э, бер э, теге комачаулау килеп чыга. Инде без әйтәбез, тукта әле, менә сәгать 11-гә мәчеткә барып җитим әле. Иртәрәк килү савабы да язылып куя һәм инде бер сәгать эчендә менә монда тәрҗемәләр бар, урысча да, татарча да тәрҗемәләр бар, гарәпчә дә Коръәннәр бар. Инде шуларны алып укып алыйм әле Кәһф сүрәсен дип, шундый бер ниятебез, теләгебез булып торырга тиеш. Э, икенче нәрсә, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи вәсәлләм әйтте, җомга көнне миңа гел күбрәк салаватлар кылып торыгыз ди. Чөнки сезнең әйткән салаватлар миңа ирешә ди. Көн шулай аерым бер салават әйтү вакыты. Шулай сәгать 11-дә килдек мәчеткә, Кәһф сүрәсен укыдык. Мәсәлән, бер 40 минутта укып чыктык Кәһф сүрәсен, ярты сәгатьтә. Тагын безгә намазга хәтле, азанга хәтле ярты вакыт э, сәгать вакыт кала. Һәм шунда Тасбихны алыпмы, ничекме, салаватлар әйтеп чыгабыз. Аллахумма салли аля Мухаммад ва аля Мухаммад, Аллахумма салли э, саллаллаху алейхи ва саллям дип әйтеп торсак та, шул ук Аллахумма салли аля Мухаммад теге э, салаватларны укып торсак та, бөтенесе туры килә. Салаватлар төрлечә булырга мөмкин, кыскасы да бар, озыны да бар. Э, нинди булса да, теге 10 тапкырмы, 100 тапкырмы, күпме әйтсәк тә яхшы була инде салаватларны әйтү. Аның аерым үзенә бер зур саваплар бу салаватларны әйтү, шулай ук тормышка теге җиңеллек китерә торган э, аның әсәрләре дә бар. Салаватны әйткән саен Аллаһ Тәгаләнең теге тормышка ярдәме күбәеп бара. Шундый хәдисләрдә, э, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи әйткән хәдисләр дә бик шактый. Һәм инде шулай ук җәмәгать җомга көнне һәр вакытта дога кылырга онытмаска. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи вәсәлләм әйтте, җомга көндә шундый бер вакыт бар, җомга көнне шул вакытка туры килеп дога кылсагыз, догагыз җавапсыз калмас. Аллаһ Тәгалә сезгә дога җавап бирер дигән сүзләр бар. Һәм инде ул вакыт билгеле түгел, төрлечә фикерләр бар. Кемдер әйтә шул иртәнге намаздан соң, кемдер әйтә иртәнге намазга хәтле. Кемдер әйтә шул җомга алдыннан соң, кемгәдер әйтә җомга, җомгадан соң шул беренче теге сәгать, кемдер әйтә инде көннең ахыргы сәгате, менә э, кояш баю алдыннан бер сәгать калганда э, шул сәгатьне. Төрлечә фикерләр бар. Ләкин инде без э, шул кулланып инде күбрәк дога кылабыз. Берсе дога кыла торган вакыты Шул ук сәгать 11-дә килсәк, Кәхф сүрәсен укыдык, салаватлар әйттек, һәм инде анда тагын бер 10 минут калганда азанга хәтле инде кулларны күтәреп дога кылабыз. Бер 10 минут, мәсәлән, шул бөтен күңелебездә булган фикерләрне, күңелебездә булган кайгыларны шул догага инде кертәбез. Я Раббым, шул эштә ярдәм бир, я Раббым, шул биргән нимәтләр өчен сиңа рәхмәт дип, балаларыма, оныкларыма, бөтенсен туганнарны искә төшереп, кем ярдәмгә мохтаҗ, алар өчен сорап, кардәшләребезне искә төшереп, инде менә шул дога кылып торсак та, Аллаһ Тәгалә инде шул догаларны кабул итә, иншалла, аеруча җомга көннәрдә. Менә ул вакытларында инде онытмыйк шул киңәшләр. Һәм инде җәмәгать бу безнең җомга бу елда ахыргы җомга дип әйтәбез, э, шул милади елы буенча ничек инде әйтсәк тә барыбер безнең ел ахыры булгач, без үзебезгә нәтиҗәләр ясыйбыз. Менә бу ел ничек үтте һәм инде җәмәгать безнең теге киләсе еллар тагын да хәерлерәк, тагын да уңышлырак булсын. Һәм инде менә шул нәрсәне файдаланып, менә без инде хәзер э, безнең балаларның каникуллар башлана, ял көннәре башлана. Менә шул э, каникул вакытында, ял көннәре вакытында барыбер ничек тырышсак та инде э, баланың күңеленә бәйрәм хисләре кертелә, мәктәптә анда, урамнарда чыршылар куялар, утларны яндыралар, кыш бабайлар анда йөри. Һәм менә шул баланың э, шатлык хисләрен шулай ук мәчет белән дә бәйләп куярга кирәк тырышырга. Ничек бәйләп куярга? Шул җомга көнне, менә ял көнне файдаланып, икенче менә җомгага Алла бирсә, бәлки ике җомга туры килер бу каникул вакытларына, без инде балаларыбызны, оныкларыбызны, племянникларыбызны инде бөтенесен шулай мәчеткә китерергә тырышырга кирәк. Әйдә менә барыйк мәчеткә җомга көне, аның теге бәйрәм кичләре, ял вакытлары, ул инде шатланып бара. Инде барушлыймы, кайтушлыймы, балага бер теге бүләк алып бирәбез. Менә сиңа бүләк шул җомга хакына дип, җомга бүләге дип бирәбез дә, һәм менә шул бәйрәм кичләре баланың менә шул җомга көненә бәйләнеп куя. Аннары ул инде үсә башлагач, олыгая башлагач, инде ул көннәрне искә төшерәчәк. Менә шундый э, рәхәт вакытларда шулай җомгага барган идек, намазда катнашкан идек. Җомгадан кайтканда бер теге шоколадмы, бер шундый бүләк биреп бирде, алып бирделәр, бер машинамы, бер нәрсәме. Һәм инде менә шундый бер Э, тәрбияләү э, хисләре дә булырга тиеш безнең тормышыбызда. Инде ул әйберләрдән файдаланыйк. Балалар каникулга, ялга киләләр, әби бабайлар яннарына. Шул инде вакытларны бушка уздырмыйк. Э, шул теге динебезне үстереп, шул балаларга инде шул тәрбия өлешләрен менә бу көннәрдә кертеп җибәрик, җәмәгать. Димәк, инде икенче җомгада Алла бирсә, менә безнең монда мәчеттә иң әзе икеләтә тапкыр кеше күбрәк булырга тиеш. Һәрбер кеше, һәр бер баланы китерсә дә, инде бала дигәндә әйтмим, тик кечкенә бала килсен, 6 яшьлек анда, 10 яшьлек юк, 17 яшьлек балалар да бар безнең оныклар, 20 ничә яшьлек тә бар, алар анда ничек булса да шоколад алып бирсә, кайтканда алар да шатланалар. 20 яшьлек балалар да шатлана, шоколад алып бирсә бабасы. Шуңа күрә инде ул әйберләр белән җәмәгать файдаланыйк. بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم نفعنا وإياكم بالآية والذكر الحكيم إنه هو جواد الكريم وسميع الدعاء.